бүген Олы Юл чишмәсендә басып торабыз. Аны инде без Сәлим абый чишмәсе дип атыйбыз күбрәк. Ул үзе дә менә монда бүген. Э, минем кулда нинди э, шешә су белән дисәгез, э, бу безнең Саба районы Шыңар авылыннан алып кайткан чишмә суы. Без аны бүген менә Ак калфак кызлары белән шушында җыелышып, чишмә бәйрәме ясап, әлеге чишмәнең тарихын тыңлап, матур итеп җырлап, Саба чишмәсен үзебезнең шушы Сәлим абый чишмәсенә агызып җибәрәчәкбез. Һәм инде бу йоланы алга таба да дәвам итербез дип уйлыйбыз. Үзебезнең башка авылда, башка районыбызның чишмәләре бар бит. Менә шундый йоланы башкарачакбыз.